Muride Hanım, менә бүген сез тавыш бирергә нинди ниятләр белән килдегез? Үземнең гражданлык бурычымны үтим дип килдем. Чөнки Конституция битендә дәүләтебезнең иң төп законы, илебезнең киләчәге нинди булуына битендә бөтенебездә өлешебезне кертергә тиеш, илебезнең киләчәге яхшы булуы турында кайтырга тиеш битендә. Шуның өчен килдем. Миңа бу Конституцияның нәрсәсе ошады? Монда хайваннар турында пункт бар. Хайваннарны яклау, аларның урамга чыгарып ташламыйча хөрмәт итеп, кайдадыр урнаштырырга дигән пункт миңа бик ошады. Бер нинди криминал юк, бөтенесе яхшырту ягына гына. Бөтен власть структуралары, бөтен Совет Федерации, Госдума, президентка хатлы, конституцияны судлар, кемнәр, но бөтенесенә бер требование, сит илдә бер нинди ниләр бер гатиш түгел. Миллекләре, акчалары һәм башкалар.